Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Кыргылдарлар турында сөйли торабыз, халык алдана тора. Калабыз полициясе караклыкта гаепләнүчене тоткарлаган. Ознакай ветераннар оешмасына ярты гасыр. Кичә Татнефть компаниясының Юнус җәйге сәламәтләндерү лагере базасында 3нче халыкара яшьләр нефть һәм газ форумы ачылышы булды. Әлеге традицион чараның максаты уникаль халыкара яшьләр мәйданчыгын булдыру. 3нче халыкара яшьләр нефть һәм газ форумында катнашучылар 11 июльдән 17-сенә кадәр хакатон форматында реаль бизнес кейслар шишәчәк. Ә бүген шунда ук нефть саммиты узды. Анда республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов һәм башка мактаулы кунаклар катнашты. Хәзерге глобаль чакырулар контекстында нефть-газ тармагының тотрыклылыгын тәэмин итү, технологияләрне, ресурс базасын һәм кадрлар потенциалын үстерү һәм диверсификацияләү темасына панель дискуссия узды. Чараның пленар өлеше тәмамлангач, 3нче халыкара нефть-газ яшьләр форумы кысаларында хакатон эшләтеп җибәрелде. Алга таба форумда катнашучылар тигез әңгәмә барышында кызыксындырган сорауларын бирә алды. Төп темаларга үз саксызлыклары аркасында мөлкәтләренә колак каккан кешеләр саны соңгы елларда күзгә күренеп артты. Төрледән-төрле схемалар уйлап чыгарып байырга атлыгып торучы кыргылдарларның фантазиясе сөйләп бетерелмәслек киң. Ел сайын дистәләгән җинаять эше ачыла, әмма мондый фактларны ачыклап гаеплеләргә җәза бирү авыр. Шулай да бәхетле очраклар була. Әлбәттә, полиция пенсионерлардан мошенниклар өчен акча алган балык булмаган курьерны тоткарлаган. Алынган акчаларның гомуми суммасы 800 мең сумга якын тәшкил итә. Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт буенча бүлеге хезмәткәрләре бөгелмәдән 15 яшьлек яшүсмерне тоткарлаган. Беренче бирем сыйфатында мошенниклар яшүсмерне 67 яшьлек пенсионерга җибәргән. Янәсе булган юл транспорт һәлакәтендә эләккән килененә ярдәм итү өчен ханым 480 мең сум акча биргән. Әлмәттә яшәүче 88 яшьлек хатын да шундый ук ысул белән алданган. Оныгын җинаять җаваплылыгыннан коткару аңа 280 мең сумга төшкән. Әлмәттә тәртип сакчылары акчаларны бәлик булмаган курьерны алып китүен, шуннан соң аларны билгесез затлар хисабына күчерүен ачыклый. Шикләнүче сүзләренә караганда, июнь азагында бәлик булмаган егет курьер булып эшләү турында тәкъдим ала. Эш катлаулы түгел. Адреслар буенча барып, акча алырга һәм аларны күрсәтелгән банк счетларына күчерергә генә кирәк. Сумманың берничә проценты эш өчен түләү рәвешендә егеткә кала. Әлеге факт буенча Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге тарафыннан мошенниклык маддәсе буенча җинаять эше кузгатылган. Гаепләнүчегә карата читкә чыгып китмәү рәвешендә күрсәтү чарасы сайланган. Әлеге җинаятьне оештыручыларны эзләү оештырылган. Әлмәт полициясе хезмәткәрләре тагын бер җинаять эшен ачыклау юлында. Бу юлы алар Зәркән салонын талауда шикләнелүчене тоткарлаганнар. Полицияга Әлмәтнең Зәркән кибетләренең берсен талау турында хәбәр килә. Хезмәткәрләрнең сүзләренә караганда, кибеткә сатып алучы керә һәм аңа берничә эшләнмә күрсәтүләрен сорый. Аларның берсен ул эләктереп кибеттән чыгып йөгерә. Китерелгән зыян 23 мең сум тәшкил итә. Полицияга Әлмәтнең Зәркән кибетләренең берсен талау турында хәбәр килә. Хезмәткәрләрнең сүзләренә караганда, кибеткә сатып алучы керә һәм аңа берничә эшләнмә күрсәтүләрен сорый. Аларның берсен ул эләктереп кибеттән чыгып йөгерә. Китерелгән зыян 23 мең сум тәшкил итә. Оператив чаралар үткәрү барышында Россия Ички эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегенең җинаятьчеләрне эзләү бүлеге хезмәткәрләре Ярчалы шәһәрендә Ютазы районыннан булган бер кайда эшләмәүче 33 яшьлек кешене тоткарлый. Тоткарланучы үзенең җинаятькә катнашы барлыгын тулысынча таныды. Урланган парасетны ул ломбардка тапшырган, аның өчен 18 мең сум акча алуын һәм шул ук көнне бөгелмәгә китүен сөйләде. Бу ират бөгелмәдә дә Зәркән салонына керә һәм аннан 20 алтын беләзек урлый. 2 парасетны ломбардка тапшырырга керә. Полиция хезмәткәрләре оператив эш барышында тоткарланучының хокукка каршы гамәлгә катнашы барлыгын күрсәтә торган тиешле дәлилләрне җыйганнар. Анда шулай ук элегрәк иратның милек җинаятьчеләре өчен җинаять җаваплылыгына тартуы ачыкланган. Шикләнүчегә карата Россия Федерациясенең җинаять кодексының 161 маддәсенең 1 өлешендә каралган җинаять билгеләре буенча җинаять эше кузгатылган. Әлеге маддә 4 елга кадәр иректән мәхрүм итүне күздә тота. Хәзерге вакытта шикләнүче кулга алынган. Дәвам итәбез. Ознакай ветераннар советы оешуга 50 ел тулды. Шушы тарихи дата уңайыннан шәһәр стадионында юбилей чарасы үтте. Бәйрәмгә республиканың төрле шәһәр һәм районнарыннан, күрше Башкортстан республикасыннан бик күп кунаклар җыелган иде. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина да.
Олы кеше, сулы кеше диләр. Шыннан да тәҗрибәле өлкән буын белән киңәшләшеп эшләгәндә күп нәрсәгә ирешергә була. Азнакай районында ветераннарга аерым ихтирам күрсәтелә. Бүгенге чарада менә шундый бай һәм эчтәлекле күргәзмәләр тәкъдим ителә. Әлеге күргәзмәләрне оештыруда районның 100дән артык оешма һәм предприятиеләре катнаша. Бу күргәзмәләр район оешма һәм предприятиеләренең эшчәнлеге, аның тарихы хакында сөйли. Иҗади хезмәтләрдә халыклар дуслыгында, милли бизәкләрне дә район тормышында күрергә була. Сөенеп шушы зур бәйрәмгә 50 еллыгына ветераннар советы оешуга Азнакай районында без инде оешып килдек. Азыра күпме булдыралабыз шуның чаклы күргәзмә алып килдек. Бик матур яшибез. Художественный самодеятельностьтә нитәбез, катнашабыз. Аннан соң өмәләрдә катнашабыз. Аннан соң басу кырларда контрольлек итәбез, ындыр табакларында эшлибез. Районның алтын фонды булган өлкән буын кешеләрен юбилей белән котлап рәхмәт сүзләре яңгырады. Шулай булмыйча мөмкин дә түгел. 1972 елда оешкан ветераннар советы район үсеше өчен күп хезмәт куйды. Бүген дә әле картаюны белмәс, яшь йөрәкле өлкән буын кешеләре хәрәкәттә, сафта. Районда була торган бер генә чарада алардан башка узмый. Туймазлар белән безнең Азнакай арасында ветераннар арасында дуслык бик зур. Күп еллар без бергә аралашып яшибез, бергәләп менә шулай җыелышабыз. Азнакай халкы ул һәр вакытта да менә шулай ачык. Әйтергә кирәк, берсе белән берсе дус һәм аралашып яшиләр. Безнең өлкән буынның бүгенге көнне аларның Аллага шөкер саннары да бар. Эшләгән эшләре дә бик күп. Шара республиканың танылган артистлары һәм район үзешчәннәренең күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Район алдынгыларына, юбилерларга, ветераннар оешмасы активистларына дипломнар, медальләр тапшырылды. Бүләкләр арасында хәтта велосипед та бар иде. Азнакай ветераннар оешмасы бул әйтер идем, иң яхшы арасында да иң яхшы урыннарның берсенә алып тора. Күркәм яшиләр, күркәм эшлиләр. Азнакай районы ветераннар советы ярты гасыр дәвамында үз юлын салган, эшен күрсәткән республиканың дәрәҗәле оешмасы булып, әле тагын да бик күп еллар хәрәкәттә булыр. Моның өчен аның ышанычлы нигезе бар. Ширмешән районы Әмир авылы халкы өчен Корбан гаете авыл бәйрәме белән туры килде. Биредә менә 9нчы ел рәттән бер туган Әгъләмовлар авылдашлары өчен чын мәгънәсендә милли булган зур очрашу оештыралар. Шараның киң масштабын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Әлеге күркәм чараның төп максаты телебезне һәм гореф-гадәтләребезне саклап калу. Сургут каласының зур эшмәкәрләре булган бер туган Әгъләмовлар аны саф татар телендә оештырып уздыралар. Бу бер генә безнең бәйрәмебез, Сабан туебыз. Авыл көне бәйрәм бу. Килделәр микән инде кунак булалар. Телне белмәсә, яшеннәр шыпырткына бит. Шабит инде беләм. Хөрмәт итеп. Белмәсәң килмәен диясе килмәсәң. Юк, аларга хакында бөтен татар орысча күрсәтәләр. Шуның өчен менә без инде бу үзебезнең авыл көне чын милләт ясамакчы булабыз, милләт кисле. Менә без артистларыбыз да милләт кислеләр. Бәйрәм булгач бүләкләр дә була. Биредә монысы да күркәм гадәткә кергән. Әгъләмовлар гаиләсе ел саен сәхнә түренә авылның иң олы кешесен дә, юбилерлар, беренче сыйныфка баручы мәктәп тәмамлаучыларны, иң актив авылдашларын чыгара. Моннан тыш алар ел дәвамында туган сабыйларның әти-әниләренә 100 мең сум күләмендә акча тапшыра. Балалы гаилә өчен бу килешәсездер саллы сумма. Өстәвенә авылда төпләнеп калырга теләүчеләргә Әгъләмовлар процентсыз суда биреп үй салырга да теләп ярдәм итә икән. Масштаб зуррак. Bir avul bilan gina cheklanmaymiz, Allohga shukr. Millat uchun, xalqimiz uchun, dinimiz uchun kiyib yashaymiz, yonib yashaymiz, tirishamiz, buldiramiz, Xudo taolo shuning uchun bizga bera. Allohga shukr. Alhamdulillah rabbil alamin. Bir туганнар Татарстан дигән ватаным бар, татар дигән халкым, телем бар исемле беренче район әдәби музыкаль конкурска да старт биргәннәр. Анда җиңүчеләр бу көнне шулай ук сәхнәгә күтәрелде. Авыл бәйрәме булсын, ул Сабан туйма, һәр милли бәйрәм, милли очрашу, күңелле спорт уеннары белән үрелеп бара. Әмир авылында булган бәйрәм дә монардан калышмады әлбәттә. Хәзерге вакытта бик кызык итеп авыл хатын-кызлары аркан тартыша. Бер сүз белән әйткәндә, мәйдан бу көнне гөрләде генә. Кичен исә авылда татар эстрадасы артистлары катнашында зур концерт булды.
Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык бәйрәме Россиядә, шул исәптән Татарстанда 2009 елдан бирле билгеләп үтелә. Шул уңайдан Бөгелмәдә шәһәр үсешенә зур өлеш керткән, хезмәттәшләре һәм бөгелмәлеләр арасында хөрмәт һәм абруй казанган гаиләләрне хөрмәтләделәр. Толырак безнең сюжетта. Ирле хатынлы Дамир һәм Гүзәл Сәмәрхановлар гаиләсе стажы кечкенә, нибары 11 ел. Алар корыш туйларын билгеләп үткәннәр. Сәмәрхановлар күп балалы гаилә. Алар 3 ул үстерәләр. Ә бер ай элек кызлары туган. Икесе дә сетевой компания җәмгыятендә эшлиләр. Актив тормыш позициясе, җәмгыятьнең ныклы ячейкасы һәм гаилә кыйммәтләрен ныгытуга лаеклы үрнәк булып торганнары өчен аларга шәһәрнең мактаулы билгесе һәм истәлекле бүләген тапшырдылар. Мы первый раз участвуем в таком мероприятии. Было, конечно, очень приятно, что нашу семью выбрали, что мы можем представлять свое предприятие. Очень приятно. Хотели поблагодарить тех людей, кто организовывает такие мероприятия, такой праздник организовывает. Әмінә ирле хатынлы Алик Александрович һәм Ольга Михайловна Чернуха күпләргә үрнәк. Гаилә быел 30 еллыгын билгеләп үтә. Гаилә әгъзалары 30 елдан артык бер-берсенә тугры булып кына калмыйлар. Сайлаган һөнәрләренә дә тугры хезмәт итәләр. Алик Александрович төнге группада термист булып эшли, ә Ольга Михайловна башлангыч сыйныф укытучысы. Ике кыз тәрбияләп үстергәннәр. Алар өчен гаилә бәхетенең төп сере дә бар. Секрет семейного счастья заключается в нескольких умениях. Это умение любить, умение доверять, умение ценить, умение отдавать, умение поддерживать, слушать, понимать. Ольга Чернуха 3-нче мәктәптә эшли. Хезмәттәшләре дә гаиләне бәйрәм көнне шәһәр күләмендә билгеләп үтәселәрен белгәч, аларны котларга килгән. Нужно сказать, что они отмечают в этом году 30 лет совместной жизни. Это действительно образец, образцовая семья. Мы очень гордимся, что мы работаем рядом вместе. Иң яхшы гаиләләрне һәм барлык катнашучыларны Бөгелмә районы башлыгы Ленар Закиров исеменнән башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Ольга Плеханова котлады. Гаиләләрне профсоюз оешмалары җитәкчеләре дә җылы тәбрикләде. Алсу һәм Рәис Галиевлар мәхәббәт һәм тугрылык өчен медаленә лаек. Ә шәһәрнең мактаулы билгесе һәм истәлекле бүләге ирле хатынлы Камил һәм Лилия Ганиеваларга тапшырдылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсән, һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.